11 сентябрда Рәсәйдә аяклык көне үтеп билгеләнә. Һаумыгыз, эфирда интервью студияла Гөлсемә Эштанова. Программабыздың кунагы медицина университеты профессоры, медицина фәннәре докторы Марсель Тыгынов. Һаумыгыз, Марсель Маратович. Һаумыгыз. Марсель Маратович, календарда айрым бер көнде аяклыкка арнау ул алкоголизмга каршы көрәшкә булышлык итәме? Әлбәттә, бұл Рәсәй кимәлендә 11 сентябрь аяклык көне дип атала бит инде. Бұл көндө бөтен телевидение, радиола, һәр газеталар шу аяклык турында һөйләргә тиеш. Әлбәттә, бұл үденә күрә бер пропаганда булып тора. Шуңа күрә лә бұл көндә әлбәттә без шу турыда бик җитди аңлату эшләре алып барырга тиеш. Мәктәпләрдә әлбәттә күбрәк тә балалар, яшь булган кешеләрне аңлату эшләре алып барылырга тиеш. Һәм дә моны уже нисәнсе елдар ошо традиция безнең дәвам итә. Безнең республикаларда ошо телевидениелар күп тапкыр сыгыш яһарга туры килде бұл тема буенча. Инде безнең республикага килгәндә, безнең республикала белүегезчә берничә ел электән аяк авыл конкурсы дәвам итә бит инде. Бұл конкурста зур масштабка ия хәзерге көндә аның призовой фондылар күпкә күтәрелде бит инде. Районнарда бұл конкурста күп бөтен авыл районның бөтен авылдары катнашкан районнар бар. Шуңа күрә еңүчеләр әлбәттә иң көчлеләре, улар еңеп чыккас ошо призларга дәгъва итеп, үзләренең куйган максаттарына ниндәйдер авылларында эшләр башкаралар. Әйткәндә, призга килгәндә, улар спорт майдансыктары, балалар өчен майдансыктар. Әлбәттә, аларның үз карамагында спорт майдансыктары эшләйләр, кайһылары балалар майдансыктары эшләйләр, кайһылары икенче төр эшләр башкаралар. Бұл приз аксалата тик уларның авылына гына карата файдаланыла. Икенче яктан, әлбәттә, мына төрле министрлыклар ягынан, әйтәйек, халыклау министрлыгы ягынан ошо авылларды выездной безнең медосмотрлар кебек специалистларды алып барып авылда үзләренең авылларында полностью тикшеренеп алырга мөмкин инде. Шуга андай. Әйткәндә, беренче рәттән корылтай кызу линиялар оештыргайны. Без елда бұл темага кызу линия оештырабыз. Әлбәттә, специалистларны ялып итеп, специалистлар улар халыктың сорауларын кабул итеп, уларга җавап бирәләр. Уларның ысулдарын күрәтәләр, ничек хәл итә торган ысулдарын. Шуңа күрә әлбәттә күп кеше битендә белмәй. Моны эскеселек менән иптәше авырый, я булмаһа балалары, гаиләләре азалай бит инде. Кайда ничек мөрәҗәгать итәргә алар белмәйләр. Ул һәрбер гаилә как-то үзенең буткаһында кайнайлар бит инде. Бында ошондай мөмкинчелек сыгып, алар тура элемтәгә кереп специалистлар белән һөйләшеп, кемдәрдә ошо наркологический диспансерларга туранан халган ысулдар күп булды инде. Кайда мөрәҗәгать итәргә, ничек барырга, ошо специалистлар бөтәһләр бул турыда җитди аңлатма эше алып баралар. Бұл ошо ел исенә бер генә түгел, 2-3 тапкыр үткәрелә. Әлбәттә, бында икенче министрлыкларда катнаша әүдем бұл эштә. Һәм дә һәр яклап моны халыкка ошондай эскелеккә каршы зур ярдәм күрсәтелә инде. Алкоголизм дигән сирнең үзенә килгәндә. Алкоголизм сәбәпләре нимәлә? Нәселме, башкаһымы? Моны ошо әйтәйек, тура бәйләнеш вакытында бер апай шылтыратты инде. Моны гомерем буе иптәшем эстә шуның менән бик яфаланган, ул мәрхүм булып китә хәзер. Менә өлкән улым, кесе улым да ошо нәмә булса, гомер буе мин ошо үземнең гомеремдә ошо алкоголизм, эскелеккә каршы көрәшеп гомерем үтте дип нык әрнеп һөйләнә инде. Бер яктан килгәндә, ул әлбәттә безнең мөхит бит инде. Кемдер уны
бер дә модный дип исеп алып китә, анан килә ул уга втягиваться итеп алып китә бит инде. Шуңа күрә монда ошо айык авыл, айык тормыш пропагандалаһак кешеләр мына теге яшь буындар бигрәк тә был практикага инеп үзләренең как-то алкоголь эсемлекләргә битараф каравы бик яхшы булыр иде. Шуңа ла күрә бит инде мына ошо конкурс барышында авылдар, райондар еңүче авылдар үзләренең тәҗрибәләре менән уртаклаша, райондан районга килеп ул тәҗрибәләрне өйрәнәләр. Минең күңелемә нык тәэсир итте инде мына Бөрьян районындагы еңүче авылдар. Уларның мына авыл пиадагы матур мероприятиялар үткәрү. Аннан килә инде ошо һәр яклап спортсменнар әзерләүдә. То есть бунда яшь кенә буын түгел, өлкән буын кешеләре спортзалга барып шөгыльләнергә, секцияларга йөрергә вакыты менән язалар. Уларның менә теге шул хәтлем әүдем спортка бөтен халкы авылның. Улар мына вакыты менән язылып, шул вакытта гына барып шөгыльләнәләр. Икенче яктан караһаң, икенче авылларда бит инде аларның спорт площадкалары үлән менән үсеп беткән, кар менән басылган, саңгы юлдары юк. Спорт залдарында бер кем шөгыльләнмәй, туптары ла юк, нидәре ла юк. Шуңа ошо авылларда сагыштырып карайһың да, ул менә һәр нәмә ошо кешеләрдән тора. Әйтәйек, председатель сельсовета әкәзе бик әүдем һәм мәктәп директоры әүдем икән. Улар менә бөтен авылды кулдарына алып, аларды дәр китереп, матур итеп эшләп, и ул авылларда эскелек темаһы ла юк. Ул тыуым да ул авылларда бигрәк күп инде, яхшы кимәлдә. Шуңа күрә менә ошо авылларда без әлбиттә ошо республика кимәленә күрһәтеп, күтәреп күрһәтеп, өлгү итеп күрһәтергә кирәк. Шулай мөмкин тимәк. Котылырга мөмкин шулай итеп. Әлбиттә котылырга мөмкин. Әгәр дә менә аларның теге ошо авылның алдынгы кешеләре шуларны үзләренә өлгү итеп алып, үзләренең авылында ошо нейде тәҗрибәне эшләп алып китте икән, бер 2, 3, 4, 5 елдан ул авылда ошондой күренеш буласак. Марсель Маратович, бына фәнни яктан аңлатыгыз әле, ни өчен әгәр дә алкогольде тыялар икән, шул урында спорт тәкъдим итәргә тиешбез. Бу гормоннарга бәйлеме? Әлбиттә, кеше организмы шулай дип теге эшләнгән. Бушлык тик тора алмай. Әгәр бер нинди бушлык бар икән, ул бушлык нимә менәндер тултырылырга тиеш. Шуңа күрә күптәр стакан менән тултыра, кемдер стакан менән тултыра, кемдер үзенең теге менә спорт менән шөгыльләнеп, үзенең теге ул әлбиттә теге истәге гормондарда үзенең теге шәхси конкурсы, үзенең распорядок дня дип әйтәм икән итә. Менә спорт менән шөгыльләнгән кеше ул спортта тора алмый. Әгәр спорт менән шөгыльләнмәһә, бер 2-3 көн шулай бәйлелек. Ул авырый башлай, үзен насар тоя. Әгәр ул ошо стезияга кирип китә, ул әлбиттә һәр вакыт үзен спорт менән бәйләй. Ул ярыштарда катнашамы, ул какой-то положительный эмоциялар аламы ошо теге ярыштардан, үзенең казанышларынан. Әлбиттә ул һаулык өчен эшләй. Кемдер ул теге спорт кебек профессиональ спортка ла китергә мөмкин. Шуңа күрә ул теге кеше үзенең организмын аңлап, дөрес юнәлеш менән дөрес якка бәйләргә тиеш. Ягъни, бына мин аңлавымса, алкоголизм ул шулай ук бәйлелек. Ул шыйыксага, спиртка бәйлелек. Спорт ул ыңгайыкка бәйлелек. Шулай дип, ниндидер башка бәхет гормоны һәм башкаһына бәйлелек. Әлбиттә, ул безнең организм бик тонкий механизм бит инде. Унда гормоннар безнең регулировать итә бөтен безнең нейде кәефтәрде. Шуңа күрә күп кеше үзенең кәефен күтәрәм дип арак эсеп алытлана, кемдер спорт менән шөгыльләнеп ошо ук гормоннарны вырабатывать итә инде организмның эчендә. Шуңа күрә лә менә ошо әгәр дә без кеше менә яшь, бигрәк тә яшь организмнарга ошо эсемлекләрдән тыйдырып спорт ягына юнәлтәк, без әлбиттә
Улар шундай ук үзләренә ләззәт кисерәсәктер һәм дә спорт менән үзләренең һаулыгын һаклап, дөрес аң, дөрес юл менән эшләп, һәм дә уларның гаиләләре лә матур, киләсәк буындары ла матур булачак бит инде, матур итеп алар кәләш алалар, кияүгә сыгалар, һәм дә матур итеп балалар тәрбияләр, ул безнең киләсәк. Көндең кояшлы ягында яшәргә кирәк, шулай Марсель Маратович. Һәр вакытта шулай. Марсель Маратович, буны Аяк авыл конкурсын әйттегез, әлеге вакытта быелгы конкурс башландымы, әллә көтәһегезме? Моны башланырга тора, әлбәттә. Шуңа күрә хәзер бөтен районнарда муниципаль кимәлдә үткәрелгән ошо мероприятиелар башлана. Һәм дә ошо муниципаль районда кемдер еңеп сыга, ниндәй үзләренең авылын бүгенге көндә тәкъдим итә республика кимәлендә, улар үзләренең районын яклап ошо республика кимәлендә сыгыш яһарга, үзләренең матур яктарын күрһәтергә тиештәр. Һәм дә бөтәһенә лә ошо дәртле кешеләргә, дәртле етәкселәргә теләп калайык инде теге еңергә, һәм дә ошо матур призларда алып, үзләренең авылдарын төҙөкләндерһеннәр, байытһындар, айыҡтырһындар. Икенсе яктан әйтәйек, менә ошо тәҗрибә уртаҡлашыу бит инде. Аралашыу, менә Хәйбулла районының тәҗрибәһе миңә бик оҡшаны. Улар нисек менә ошо эскелектән кешеләрҙе, теге халыҡты сығарғаннары бит инде. Әлбиттә, бында менә ҡыҙғанысҡа ҡаршы ирҙәр генә түгел, хатын-ҡыҙҙарҙың эскелеге көсәйә. Ул менә мәҡәл бар бит инде, ир кеше эсһә, атай кеше эсһә ярты бәлә, әсәй кеше эсһә 100 бәлә тибет инде. Шуға күрә менә күп ҡыҙғанысҡа ҡаршы әсәйҙәр эсеүе күп күренеш яулай. Әлбиттә, менә ошонда ошо алама сирҙән һөрәп, кешеләрҙе һөрәп сығарған осраҡтар бик күп республикала, һәм дә ошолар менән уртаҡлашырға, аралашырға, күрһәтергә, һәм дә уларҙы тиражировать итеп икенсе ситуацияларда ҡулланырға тип уйлайым инде. Ҙур рәхмәт әңгәмәгеҙгә. Хөрмәтле тамашасылар, Башҡорт дәүләт медицина университеты профессоры, медицина фәндәре докторы Марсель Тойғонов менән һөйләштек. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт. Һау, сәләмәт булығыҙ.